Хөрмәтле милләттәшләр, без Татарстан Республикасының төбәкчеләренең оешмасының һәм татар Бөтендөнья татар конгрессының һәр фәнни тикшерү төркемен төзедек. Һәр бу төркем инде безнең элеккечә сөйләшенгәнчә программа коручы, без хәзер инде Көньяк Уралга һәм Урал артына дип әйтик, Курган өлкәсенә һәм Чиләбе өлкәсенә барып кайтырга тиешбез сентябрь-октябрь аенда һәм анда мөмкин булганда фәнни тикшерү эшләр алып барырга тиеш. Беренче чираттан безнең инде зур максат татар авылларының тарихын өйрәнү һәм анда булган һәйкәлләрнең материалларын җыеп кайту. Берничә юнәлеш дип әйтергә кирәк, Курган өлкәсендә һәм Чиләбе өлкәсендә һәм Екатеринбург, Свердловск өлкәсендә безнең шактый гына милләттәшләр яши һәм алар безгә һәрвакыт тәкъдимнәр белән чыга, Казаннан галимнәр килеп китегез, безнең өлкәләрне, районнарны өйрәнеп китегез. Шуның өчен без инде Курган өлкәсен сайлап, анда, мәсәлән, Шадрин районында яшәүче Әхмәдулла хәзрәтнең чакыруы буенча, ул инде үзе эшкуар, предприниматель һәм дин әһеле дип әйтик, ул тарих белән бик кызыксына. Үзенең авылында борынгы археология һәйкәле дә аларның бар, Йолдыз авылында. Шуның өчен аның тәкъдиме буенча инде без былтыр да барырга уйлаган идек, быел инде китәбез хәзер Курган өлкәсенә. Мин Казаннан берничә төбәкчене, краеведларны алып барам һәм Чиләбе өлкәсендәге галимнәрне һәм Курган өлкәсендәге галимнәрне һәм төбәкчеләрне җыеп, без анда берничә юнәлештә эшлибез. Беренчедән, без археология һәйкәлләрен карап чыгабыз, элек белгән археология һәйкәлләрен, булса яңаларын карыйбыз һәм әле ул якта өйрәнелмәгән эпиграфика һәйкәлләре, татар авылларының кабер ташларында язмаларны өйрәнеп, аларны фотосуратларга, сурәтләргә алып һәм чертежларны алып кайтырга уйлыйбыз. Шуннан соң инде андагы булган татар һәм башка милләтләрнең архитектура һәйкәлләрен өйрәнәбез, мәдрәсәләр, мәчетләр элекке борынгы. Шуннан соң инде мөмкин булса татар эш эшмәкәрләре эшләгән вакытында промышленность һәйкәлләре дә булырга мөмкин, унтугызынчы, борынгырак та, аларны да карап кайтырга, теге сәүдәгәрләрнең йортларын. Шуннан соң инде мөмкин булса музейларда булган материалларны төшереп, күреп, өйрәнеп һәм архив материалларын җыеп кайтырга уйлыйбыз. Чөнки татар Шадринск өлкәсендә Шумиха, Әлмән районнары, Шадринск районында Шумиха, үзенең Курганда һәм Әлмән районнарында һәм башка районнарда безнең шактый гына күп татар авыллары бар. Без аларның тарихын өйрәнергә тырышабыз да, материаллар җыеп кайтабыз һәм безнең мөмкин булганда бер яктан фәнни эшләрне алып тикшерү эшләре, икенче яктан без фәнни халыкны татар тарихы белән таныштыру һәм без анда авыллардагы булган мәдәни йортларында, мәктәпләрдә, китапханаларда очрашулар үткәреп һәм безнең Татарстанда чыккан күп китапларны алып барабыз, аларга бүләк итәбез, анда чыккан китапларны туплап алып кайтырга уйлыйбыз һәм үзебезнең менә быел чыга башлаган Туган җир журналының номерларын презентация итеп һәм анда яшәгән галимнәрне һәм төбәкчеләрне без инде өндибез Казанга мәкаләләр язырга һәм тарихны җыярга. Шуның өчен менә мөмкин булса, без, Алла бирсә, хәзер минем белән бара Бөгелмә районының Карабаш бистәсеннән төбәкче, атаклы Фазыл Вәлиәхметов, ул инде фотосурәткә һәм кинокамерага күп нәрсәләрне төшереп алып кайта һәм без моны аны Казан конгрессында кайткач матур итеп презентация үткәрергә дә уйлыйбыз.